Казанның Идел яшьләр үзәгендә алтын каләм Золотой перо 27-нче республика балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр матбугаты фестивале үз эшен башлап җибәрде. Тулырак мәгълүмат киләсе видеоязмада. Өлкәннәрнең профессиональ булуын журналистлар дөньясында бәлүр каләм күрсәтә, әйе журналистларга нәрсәшләргә аның өчен алтын каләм бар. 27 ел дәвамында фестиваль яшь журналистларны ачыклау, аларга ярдәм итү, һөнәри юнәлеш бирү, мәгълүмат кырын үстерү процессына иң сәләтләрен җәлеп итү өстендә эшли. Бу елда искәрмә түгел иде. Вы знаете, что сегодня медиаотрасль очень стремительно развивается. Сез инде беләсез, бүген медиа тармагы бик тиз үсә, һәм бу яңа мәсьәләләр кадрлар эзләүдә яңа таләпләр тудыра. Шуңа күрә безнең өчен булачак журналистны әзерләү бик мөһим. Бу фестивальнең әһәмияте бик зур. Белем алу һәм медиа өлкәсе белгечләре белән эшләү, газета, подкаст, телетапшыру, шәхси яисә коммерциячел блог булдыру. Фестиваль катнашучыларына әнә шундый мөмкинлек бирә. Тик 5 көн эчендә медиа дөньясына тулысынча чумып булмый. Бу сүзләрне Леонид Григорьевич та ассызыклады. Поэтому всегда говорим, что вообще это фестиваль, это должно быть перманентное действие. Минемчә, бу фестиваль ел дәвамында эшләргә тиеш. Ул созвездие йолдызлык буларак үсәргә тиеш. Алар көн сайын республиканың барлык районнарында эшли. Без дә шулай ук эшләргә тиеш. Безнең тормышыбызда медианың йогынтысы бик көчле. Ә балалар аны 5-6 көн эчендә өйрәнеп, ниндидер белгеч үсәр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә минемчә, без ел дәвамында тагын да активрак булырга тиеш. Бу фестиваль күп кенә яшьләргә журналист булу мөмкинлекләрен тудыра. Елдан-ел балалар алтын каләмне көтеп ала һәм таныш йөзләрне күргәч шатланып кочаклашалар һәм узган елны искә алалар. Вы понимаете, вот у меня вот самой даже кому к горлу подступает. Бу 6 көн эчендә актив эш алып барган балалар якын туганнарга әверелде. Алтын каләм ул бер зур гаилә. Ә гаиләдә бигрәк тә читкә таралышкач, һәр вакыт бер-берсен сагынып яшиләр. Барысы да журналист булмас. Әмма алар зирәк акыл ияләре булып, дөньяга дөрес караш белән яши торган кешеләр булып чыга. Гадәттәгечә фестивальнең төп җиңүчеләре, гран-при ияләре Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә Казан Федераль университетының журналистика һәм медиакоммуникацияләр югары мәктәбендә Татарстан Республикасы бюджетыннан бүлеп бирелгән грант акчалары исәбеннән белем алу мөмкинлегенә ия була. Искәндәр Гыймалдинов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яулыклары.